Жылылык урынына пыяла яшелеге, ут урынына түтен. Тәкъвим челтәреннән күн алынган, кызыл кояш янып бетә. Аның белән күн яна, янып торган шәһәргә күләгә төшә. Үзгәрешләр, йөрәкләребез таләп итә. Үзгәрешләр, безнең күзләр таләп итә. Безнең көлүебездә дә, күз яшьләребездә дә, тамыр тибешендә дә. Үзгәрешләр, без үзгәрешлеләр көтәбез. Электр яктысы безнең көнебезне дә бым итә. Шырпы тартмасы да буш, ләкин аш бүлмәсендә зәңгәр чәчәк булып газ яна. Кулда тәмәке, өстәлдә чәй, бу халәт гади һәм башка берни дә юк, барысы да бездә. Үзгәрешләр, йөрәкләребез таләп итә. Үзгәрешләр, безнең күзләр таләп итә. Безнең көлүебездә дә, күз яшьләребездә дә, тамыр тибешендә дә. Үзгәрешләр, без үзгәрешлеләр көтәбез. Без үз йөрәклеге белән мактана алмыйбыз, һәм аста кул хәрәкәтләре белән бер-беребезне аңлар өчен безгә буларның барысы да кирәкми. Кулда тәмәке, өстәлдә чәй, түгәрәк шулай йомыла. Һәм кинәт безгә нәрсәнедер үзгәртергә куркыныч була.